Эфир дулкыннарында якты мотор изге теләкләрне үз эшенә алган, сезнең хатлардан төзелгән чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы. Бүгенге тапшыруыбызның котлау хаты 70 яшьлек юбилярыбыз Хәбил Ишмәтов өчен яңгырый. 1949 елның ямьле 27 июнь көнендә Гайшә һәм Шамил Ишмәтовлар гаиләсендә шатлык өстенә шатлык өстәп, беренче көтеп алган уллары якты дөньяга аваз сала. Үсе буй җитеп, мәктәпне тәмамлап туганыбыз Хәбил 1965 елда һөнәрчелек училищесына укырга килә. Биредә үз заманында билгеле, училищеда уңышлы эшләп килгән бию ансамблендә сәләте белән барчасын таң калдырып бии башлый. Солист дәрәҗәсенә үрли ул. Укуын төгәлләп, һөнәр үзләштергәннән соң егетлек бурычын үтәргә армия сафларына алына. Күңелендә мәдәни өлкәгә булган сөю аны янә талип елларында орчыктай бетерелеп биеп йөргән ансамбленә алып килә. Ансамбльнең художество җитәкчесе итеп тәгаенләнә юбилярыбыз. Әлеге ансамбль район, республика күләмендә генә түгел, ә хәтта чит илләрдә дә үз чыгышлары белән милләттәшләребезне сөендерә. Бар йөрәген хезмәтенә багышлаган юбилярыбызны БАССРның ат казанган мәдәният хезмәткәре дигән югары исем белән бүләклиләр. Күптә үтми, 1982 елда тагы да югарырагы РСФСРның ат казанган мәдәният хезмәткәре исеменә лаек була Хәбил Шамил улы. Кешегә күпме кирәксең, җир тулы җаны булса, яраткан хезмәте булса, янында аның өчен üzülеп торган яры булса. 1980 елда юбилярыбыз Ләйлә апабызга өйләнеп, гаилә учагы тергезделәр. Менә инде 400 елга якын үрнәкле гомер кичереп, кызлары Чулпан һәм Ләйсәнне башлы күзле итеп, зур тормыш юлына аяк бастырып, балалар, оныклар дип üzülеп, сөенеп яшиләр. Балаларына килгәндә кызлары Чулпан, Ләйсән Мәскәү шәһәрендә гомер юлдашлары Айрат һәм Николай, сабыйлары Руслана, Дина, Муса белән тормыш кичерәләр. Ярдәмчел, кешелекле һәм кешелекле, туган җанлы Хәбил агабыз гомер юлдашы Ләйлә апа белән әниләрен кадер-хөрмәткә төреп, карап соңгы юлга озаттылар. Тырыш гаилә алар. Хәбил абый бик оста бакчачы да әле. Ә инде аның җырлаганын ишетсәң, яшел урман тугайында сандугач моңын тыңлаган төсле үзеңне хис итәсең. Кадерле туганыбыз Хәбил, сине юбилеең белән ихлас йөрәгебездән тәбрик итеп, иң изге теләкләр юллап калабыз сиңа. Сәламәт бул, калган гомерең тик бәхет шатлыкларга бай булсын. Гомер юлдашың Ләйлә апа белән гомер күрүзегездә тигезлектә, балалар куанышы ихтирамын тоеп, иминлектә яшәргә ясын сезгә. Күп тә түгел, аз да түгел, чын юбилей. Гомереңнең бер күңелле бәйрәме бул. Кулларыңда чәчәкләрнең генә түгел, ирешелгән уңышларның бәйләме бу. Адымнарын кыю, күңелең шат, һәр шәк көләч яңгырасын бәхет җырың. Бүгенгедә юбилейлар бизәп торсын, гомереңнең киләчәген, тормыш елын. Иң изге теләкләр белән туганнарың Тимерзаһид, Зәмирә, Галия һәм балалар. Мөхтәрәм юбилярыбыз Хәбил Шамил улы. Без дә сезне ихлас йөрәктән бәйрәмегез, юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Хәерле картлык, имин көннәр, аяз күк йөзе, хөрыштайнык сәламәтлек, гаилә иминлеге теләп калабыз. Бәйрәмегез мөбарәк, табыннарыгыз түгәрәк булсын. Хатлар язам яшьлеккә, каеннардай гүзәл чагым килмәсен дә көтеп тә. Күңел яллый, күңел яллый, күңел яллый сагынып, кайтыр идем яшьлегемә, кыштай куанып багынып, кайтыр идем яшьлегемә, кыштай каеннар, капка төпләрендә калган беренче
Киләчәккә язган хатларны укыйм сагышланганда, сөю язларын сагынам күзләргә юл алганда. Күңел елый, килмилә картаясы, еракта калган яшьлекне ничекләр кайтарасы, еракта калган яшьлекне ничекләр кайтарасы. Күңел елый, килмилә картаясы, еракта калган яшьлекне ничекләр кайтарасы.